Татар әдәбияты классигі, күрнекле драматург, публицист, театр сәнгате һәм җәмәгать эшлеклесе, хезмәт батыры, ТССРның халык драматургы Галиәскәр Камал гаҗәеп бай әдәби мирас калдырган улы шәхес. Ул сәнгатьтә мәгърифәтчелек традицияләрен дәвам иттереп, милли журналистикага һәм татар профессиональ театрына нигез салучыларның берсе. Галиәскәр Галиәкбәр улы Камал Камалетдинов 1879 елның 21 декабрендә Казанда үз кул көче белән көн күрүче һөнәрче гаиләсендә туган. Башлангыч белемне шәһәрнең Османия, Халидия, Мөхәммәдия мәдрәсәләрендә ала. 3 еллык рус мәктәбендә укый. Галиәскәр Камал үзенең эшчәнлеген 1901 елда китап бастыру һәм тарату белән шөгыльләнүче Мәгариф көтепханәсе дигән җәмгыять оештырудан башлый һәм аның белән 1905 елга кадәр җитәкчелек итә. Аннан соң көндәлек татар матбугатында актив катнашып китә. Азат халык дигән газетаның нәшире һәм мөхәррире була. Газета ябылгач, Яшен сатирик журналын чыгара. 1917 елдан соң Эшче, Кызыл армия газеталарында эшли. Галиәскәр Камалның башлангыч әдәби тәҗрибәсе татар гаиләләрендә өстенлек иткән патриархаль тәртипләрне тәнкыйтьләүгә юнәлтелгән Бәхетсез егет, Өч бәдбәхет, Уйнаш сәхнә әсәрләре һәм төрек язучысы Нәмик Камалның Кызганыч бала пьесасының тәрҗемәсеннән башлана. Әсәрләрдә нигездә кеше, аның асылы, кылган эш гамәлләре алдында җаваплылык, ата-ана, бала хакы, мәхәббәт, гаилә кору, тәрбия, кешеләр арасында мөнәсәбәт кебек гомум кешелек кыйммәтләр хакында бара. Ул милли драматургияне һәм театр сәнгатен, беренче театр, бүләк өчен, банкрот, безнең шәһәрнең серләре комедияләре белән байыта. Аларда 20нче йөз татар җәмгыяте сатира күзлегеннән гәүләндерелә. Аталар һәм балалар, ир белән хатын, гаилә, көнкүреш мөнәсәбәтләре күтәрелә. Искелек белән яңалык каршылыклары чагылдырыла. Истә калырлык образлар иҗат ителә. Галиәскәр Камал проза әсәрләре язу белән дә шөгыльләнә. Мәсәлән, башлангыч шур иҗат дәврендә үк ул Сабир хәзрәт яки Гыйбрәт, Күгәргән алтыннар дигән хикәяләрен яза. Аларда маҗаралык җирлегендә типик характерлар, заманның социаль төркемнәре тасвирлана. Галиәскәр Камал шулай ук әдәби тәнкыйть һәм татар публицистикасын үстерүгә дә зур өлеш кертә. Мәкаләләрендә күп темаларны яктырта, әдәбиятка һәм милли театр сәнгатенә кагылышлы бәяләмәләр яза. Рус һәм чит ил драматургларының иҗатларын татар укучысына таныштыру юнәлешендә дә зур хезмәт куя. Николай Гоголь, Александр Островский, Жан-Батист Мольер, Габделхак Хамид әсәрләрен тәрҗемә итә. Ул үзен рәссам, график буларак та таныта. Габдулла Тукай әсәрләренә беренче иллюстрацияләр, Харитонов басмаханәсе өчен татар шрифтларының яңа рәсемнәрен ясый. Яшен, Ялт-Йолт журналларын бизи. Беренче татар афишаларын иҗат итә. 1912 елда Беренче Балкан сугышы вакытында Йолдыз газетасы аны үз хәбәрчесе итеп Истанбулга җибәрә. Андагы вакыйгаларны яктырткан 2 дистәләп мәкаләсе газетада басыла. Галиәскәр Камалның киң даирәгә бик үк билгеле булмаган бер үзенчәлекле сыйфатын да әйтергә кирәк. Ул Мәкәрҗә ярминкәсендә, Двухсветная кунакханәсендә кичләрен оештырылган музыкаль чараларда сәхнәдә җырлый да торган булган. Галиәскәр Камал гаять киң кырлы талант иясе һәм иҗтимагый яктан актив шәхес буларак 20нче йөз татар мәдәнияте тарихында күренекле роль уйнады. Үзенең иҗаты белән аның милли тәрәккыятын билгеләүче каләм осталарының берсе булды. Бу хусусият аның татар матбугатын барлыкка китерү, җитәкләү, үстерү буенча фидакар эшчәнлегендә дә атрафлы чагылыш тапты. Иҗаты алдынгы татар әдәбиятына хас булган халыкчанлык, реализм һәм заман рухы белән сугарылганлыктан ул безнең әдәбият тарихына, театр сәнгате үсешенә зур өлеш кертте. Һәм аның традицияләре татар драматургиясенең алтын хәзинәсендә урын алды. Галиәскәр Камал 1933 елның 16 июнендә вафат була. Аның исемен Татар дәүләт академия театры йөртә. Казан шәһәрендә Галиәскәр Камал урамы бар.
әдипнең әсәрләре даими нәшр ителә, тормышы һәм эшчәнлегенә багышлап гыйльми чаралар үткәрелә.